Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Тәүлегенә 800 шалтырату машыгыш ярдәм хезмәтенә йөкләнеш 2 тапкыр артты. Я кулда күтәреп, я таксида йөрибез. Инвалид балаларның әтиәниләре маршрутларга зур автобусларны кайтаруны таләп итә. Яхшылык бар, тикшерелгән. Шәһәрдәшебез 17 яшьлек ДЦП белән авыручы Михаилның хыялын тормышка ашырды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 45 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда исә тагын 4 яңа очрак теркәлде. Шулай итеп 19 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7856 очрагы билгеле. Сугыш ветераннары өчен госпитале ковид белән чирләүче пациентларны дәвалауга әйләнеп кайтты. Ашыгыч медицина ярдәмен чакырулар саны 2 тапкырга артты. Әгәр әле диспетчерлар тәүлегенә 400-гә якын чакыру кабул итсә, бүген бу сан 2 тапкыр күбрәк. Тулырак алдагы материалда. Скорый 43, здравствуйте. Бүген диспетчерлар пультына тәүлегенә 800-гә якын шалтырату килә. Аларның күбесе вирус авырулары симптомнары булган кешеләрдән. Кызганычка каршы чакыруга тиз арада килү мөмкин түгел. Бер бригада сменага 20 чакыру буенча бара һәм тәүлек буе эшли. Вызовов очень много, да, висит у нас на компьютере. В первую очередь отправляются срочные вызова, без сознания, ДТП, маленькие дети, срочные. Приходится выбирать, да, вызова по срочности отправляются. Потом в дальнейшем уж все вызова обслужены. Ашыгыч медицина ярдәменең барлык хезмәткәрләре битле һәм перчаткаларда эшлиләр, температуралы кешегә махсус киемнәрдә һәм респираторларда чыгалар. Все средства индивидуальной защиты разовые. После вызова они снимаются в емкости с дезраствором, потом утилизируются. Второй раз уже их не наденут. В салонах всех автомобилей работают бактерицидные лампы закрытого типа. То есть они обеззараживают воздух, чтобы вот в таком маленьком пространстве не произошло заражение. Фәнүзә Попова шулай ук бригадаларның эш белән мәшгуль булуына карамастан барлык чакырулар да эшкәртелә дип билгеләп үтте. Тик кешенең температурасы 38,5 градустан артмаган очракта табиблар температура төшерә торган дарулар кабул итәргә һәм мөмкин булганча башта шифаханәгә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Табиблар темасын дәвам итеп, Чаллыда COVID-19 авырулары белән эшләүче медицина хезмәткәрләренә хезмәт стажын 2-ләттән арттырачаклар. Хәзер алар өчен вакытыннан алда пенсияга чыгарга хукук бирүче бер эш көне 2 көне буларак исәпләнә. Бу хакта Россия пенсия фондының Чаллы идарәсе хәбәр итә. Россия Федерациясе хөкүмәте карары белән 2020 елның 1 гыйнварыннан 30 сентябренә кадәр эш чорларын исәпләүнең махсус тәртибе билгеләнгән. Медицина хезмәткәрләренә ташлама иминет стажы шәхси исәпкә алу белешмәләре нигезендә расланачак. Яңадан исәпләүләрне кертү эш бирүченең билгеләнгән тәртиптәге документлары буенча башкарыла. Исегезгә төшерәбез, медицина хезмәткәрләре махсус стажлары булган очракта вакытыннан алда пенсияга чыгарга хукуклы. Мәсәлән, авыл җирендә моның өчен кимендә 25 ел, шәһәрләрдә 30 ел эшләргә кирәк. Пенсия алуның яңа кагыйдәләре үз көченә керде. Банкны алыштырырга карар иткән пенсионерлар пенсия китерү көнен үзгәрешсез калдыра алачак. Хезмәт министрлыгының буйрыгы 18 октябрьдә үз көченә керде. Элекеге кагыйдәләре буенча банк алыштырганда түләүләрне алу датасы да үзгәрергә мөмкин иде. Федерация советының социаль сәясәт буенча рәис урынбасары Елена Бибикова әйтүенчә, элек пенсионерлар башка банкка күчәргә теләк белдергәндә, әлеге дата сизелерлек күчәйде. Ведомствода искәртүләренчә, пенсионерлар элеккечә үк түләүне алу усулын үзләре сайлый. Илтеп тапшыру срокларына бәйле булмас өчен банк картасы алырга, ай сайын түләүләрне картага күчертергә мөмкин. Хезмәт министрлыгы белдергәнчә, картага пенсия гадәттә почта бүлекчәләренә караганда иртәрәк килә. Пенсия алу усулын үзгәртү өчен пенсия фондына язмача хәбәр итәргә кирәк. Моны Россия пенсия фондының территориаль органына тиешле гариза яки дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинет аша электрон запрос биреп тәм башкарып була. Чаллылар зур автобуслар сырый. Инвалид балаларның әтиәниләренең түземлелеге бетте. Алар берничә ай тернәкләндерү үзәгенә такси белән барырга мәҗбүр, була йөрү кесәгә суга. Шәһәрдәшләр белән безнең төшерү төркеме очрашты.
Әлеге кадрларны безнең редакцияга инвалид баланың әтисе Юрий Никишин җибәрдем. Солнышко тернәкләндерү үзәгенә бару өчен ата кеше улы белән бик узак автобус көткән. Ләкин бер генә автобусны йөртүче дә ир-атны инвалид коляскасындагы бала белән алып барырга риза булмаган. А как на коляске заехать? То есть вы нас не возьмете? Нәтиҗәдә Юрийга берничә тукталыш җәяү барырга туры килә. Коляска такси өчен дә бик зур булып чыга. Мондай проблемага Юрий беренче тапкыр тап булган. Әлеге гаилә Казанда яши. Анда зур автобуслар белән проблема юк. Юрий әйтүенчә, Чаллыда физик мөмкинлеге чикле халыкның хукуклары бозылган. Ул югары инстанцияләргә мөрәҗәгать итәргә ниятли. Нарушается Конституция Российской Федерации, статья 7, статья 19, Федеральный закон о социальной защите инвалидов Российской Федерации номером 181, статья 15, а также административный кодекс статьи 9.13, 11.24. Просим принять меры и привлечь к ответственности всех виновных лиц. Сейчас мы с ребенком соберемся и поедем в Казань. Постараемся встретиться с личной встречей с прокурором республики Нафиком Ильдусом Саидовичем по данному правонарушению. Әмма Оксана Бубис бу проблема белән даими рәвештә очраша. Аның гаиләсе Чаллыда яши һәм алар бала белән тернәкләндерү үзәгенә еш йөри. Бу проблема үз автомобильләре булмаган барлык ата-аналарында борчый. Алар файдалана ала торган бердән-бер җәмәгать транспорты трамвай. Әмма тернәкләндерү үзәге урнашкан урынга трамвайлар йөрми. Шулман проспектында трамвай линияләре юк. Как я в любую погоду, в непогоду могу с ребенком добраться с коляской сюда, минуя 2 проспекта. Это очень большие расстояния. Мы ездим либо на такси, хотя это очень уже и в кредит приходится ездить на такси, потому что наших средств не хватает для того, чтобы оплачивать такси, потому что все деньги уходят на лечение ребенка. Мэр Наиль Магдеев на первом заседании городского совета отметил, что в ближайшее время автобусы большей вместимости в нашем городе появятся. В настоящее время ведется работа по привлечению потенциальных инвесторов на осуществление перевозки пассажиров крупногабаритными автобусами. Помимо автобусов можно воспользоваться трамваями, конечно, если позволяет маршрут. Расписание низкопольных трамваев можно увидеть в приложении «Челный транспорт» или Яндекс.Карты. Чаллыларга һәм шәһәр кунакларына җәмәгать транспортының якын арада һәр көн эчендә үтемле булуын көтәргә кала. Елена Кириллова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ярдәм янәшә узган атнада безнең телеканалда Мякишевлар гаиләсе турында сюжет чыккан иде. Исегезгә төшерәбез. Алар еллар буе социаль иминияте фондыннан инвалид коляскасын көтә. Тик барысы да уңышсыз. Әлеге яңалыкны күреп, безнең редакциягә битараф булмаган Чаллы кешесе мөрәҗәгать итте. Тулырак алдагы материалда. Рихнур Насыбулин пенсионер. Легрәк ул хатыны белән бергәләп авыру әбисен карый. Әби кеше дә инвалид коляскана мохтаҗ булган. Тик тиешле транспорт чарасын сатып алгач кына ул якты дөньядан китеп бара. 17 яшьлек Михаилның узак еллар инде коляскага мохтаҗ булу турында Рихнур Насыбулин тормыш иптәше белән бергә безнең телеканал аша белә. Шундай изгелек эшләс килә инде. Кемгәдер булышыр, ярдәм итәр дибез. Сезнең канга да рәхмәт. Шулай мондый мәгълүматларны халыкка җиткерү өчен инде. Hayırlısı nasip olsun. Аларга да әнисенә дә баласына саулык сәламәтлек белән булган шелән аранып, исән сау терелеп, кайсы милләттән булмастан Аллаһка табынып, Аллаһтан сорарга насип килсен. Мякишевлар гаиләсе өчен бу бик зур шатлык, чөнки 3 елдан артык Михаил урамга чыга һәм башка балалар кебек йөри алмый. Аңа 6 яшь ягында бирелгән коляскага ул инде сыймый. Һәр хәрәкәт аңа уңайсызлыклар китерә дип белдерде егетнең әти-әнисе. В первую очередь очень большое спасибо. Человек от всей души подарил такую коляску. Ну и нам облегчение. То вытаскивать на улицу на себе приходилось, а сейчас уже на коляске там пандус стоит. Давай еще раз. Вот так вот. Вот так. Яхшылык җирдә бар һәм бу инде расланган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы эш атналары теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. 31 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Ирина Круг с программой «Ты сердце и душа» не оставит тебя равнодушным. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru.
Центр занятости населения приглашает 22 октября на ярмарку вакансий в молодежный центр НУР с 10 до 12 часов.